Әлеге видеоязмам махсус хәрби операциядә катнашып, батырларча һәлак булган авылдашым Димив Рамил Габдулла улының якты истәлегенә багышлана. Димив Рамил Габдулла улы 1983 елның 30 ноябрендә Теләче районы Шәтка авылында Габдулла абый һәм Тәскирә апа гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килгән. Бала чакта ук җитез, шаян малай була. Апасы Зөлфия белән абыйсы Дамирдан үрнәк алып, хезмәт сөючән булып үсә. Сеңлесе Әлфияне тәрбияләргә булыша. Шәтка урта мәктәбендә укыган елларында алдынгы спортчы була. Хоккей, футбол, көрәш ярышларында призлы урыннар яулый. Сыйныфташлары белән дус, тату мөнәсәбәттә аралашучан егет була. Мәктәпне тәмамлагач, 2001-2003 елларда армия сафларында хезмәт итә. Чын ир-егет буларак, хәрби хезмәтне ул үзенең изге бурычы дип саный. 2002 елның 31 маеннан 2003 елның 15 ноябренә кадәр Чечняда хезмәт итә. Яшь егет үзен курку белмәс, батыр солдат итеп таныта. Батырлык өчен медале белән бүләкләнә. Армиядан кайткач, авыл хуҗалыгының төрле тармакларында хезмәт куя. Туган авылыбыз чишмәләрен төзекләндерүдә катнаша. Кайда гына эшләсә дә, үзен алдынгы, тырыш эшче итеп таныта. Хезмәт эшләренең мәхәббәтен яулый. Рамил абыйның уңган, изгелекле, һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер булуы турында авылдашлары сагынып искә алалар. Казан кызы Вилли белән гаилә коралар. Бер артлы уллары Ранил белән Данил дөньяга киләләр. Хәзерге вакытта Ранилгә 7, ә Данилгә 4 яшь. Без Рамил абыйның улларының сау-сәламәт булып, әтиләре кебек тырыш, уңган, игелекле балалар булып үсүләрен телибез. Рамил Габдулла улы 2022 елның 30 октябрендә Украинага махсус хәрби операциягә алына. Анда киткәнче Казанда 1 ай дәвамында хәрби өйрәнүләр үтәләр. Чечняда хезмәт иткән тәҗрибәле сугышчы буларак, аңа һәрвакыт алгы сызыкта көрәшергә туры килә. Күрсәткән батырлыклары өчен 2023 елның 15 июнендә батырлык өчен медале белән бүләкләнә. Аннан соң Рамил абый 2нче тапкырда бүләкләнә. Ләкин әле бу бүләге хәзерге көндә кайтып җитмәгән. Ә хәзер мин сезгә видео карап үтәргә тәкъдим итәм. Указ президента Российской Федерации от 15 июня 2023 года номер 445 за мужество, отвагу и самоотверженность, проявленные при исполнении воинского служебного долга, наградить медалью за отвагу рядового Халиуллина Марата Асгаровича. Служу России. Медалью за отвагу рядового Демиева Рамиля Габдулловича. Служу России. Хочу сказать огромное спасибо за службу, за проявленное мужество и в повседневной жизни, и в трудные времена, которые сейчас идут. Ну и продолжать в том же духе. И самое главное, что доводить все это до личного состава и своим примером побуждать к продвижению вперед. Еще раз с праздником. Это большой праздник. Димив Рамил Габдулла улы 2024 елның 4 гыйнварында батырларча һәлак булды. Бер кайтырбыз дип киткән юлдан. Китсәләр дә алар кайтмады. Алар өчен бары җилләр генә ачып-ябып йөрде капканы. Алар өчен янды ялгыз ана. Күз нурларын сирпеп еракка, тик ил өчен геройларча дигән хәбәр генә кайтты бу якка. Хәбәр генә кайтты бу якларга. Ядкәр булып газиз анага һәм ирданы кайтты югалмыйча, мәңгелек ут булып янарга. Димив Рамил Габдулла улының якты истәлеге безнең күңелләребездә мәңге сакланыр.